Biz bugün менә шул хәтлек сөенеп утырабыз бүген залда. Әле генә 50 ел, 40 ел бергә яшәгән безнең күркәм гаиләләрне тәбрикләдек. Инде безгә әле тагын да сөенечле вакыйга белән бүген танышырга туры килде. Һәм инде менә Илназ белән Рәйзәлә гаиләсендә шушындый 4нче булып сау-сәламәт сау итү безнең өчен, бөтен район өчен, безнең милләтебез өчен бик зур куаныч. Илназ белән Рәйзәләне, аларның балаларын шушы матур вакыйга белән чын күңелдән якынлашып килүче гаилә көне белән дә тәбрик итәсе килә. Гаиләгез һәрчак имин булсын. Балаларыгыз сау-сәламәт булсын. Үзегезгә Аллаһ Тәгалә саулык бирсен. Балаларыгызны татулыкта, тигез мәхәббәт белән имин тормышта тәрбияләп үстерергә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Сез инде безнең районда яшәгән бик күп гаиләләр өчен үрнәк гаилә. Һәр вакытта да менә шушындый үрнәк гаилә дигән сыйфатлы гаилә исемен саклап калырга насыйп булсын. Әйдәгез әле бер кат алкышлап тагын котлый гаиләсезне. Һәм сезгә менә шушындый гаилә көне уңаеннан матур медальләребезне тагасы килә. Һәм инде Балык Бистәсе муниципаль районы башлыгы Илдар Рашитович Таҗетдинов исеменнән сезгә бик күп котлаулар алып килдек. Һәм сезнең гаиләгә матур истәлекле бүләк тапшырабыз.